65 яшьтән узган өлкәннәр коронавирус авыру буенча риск төркеменә керүчеләрдән санала. Радость социаль хезмәтләр күрсәтү үзәге хезмәткәрләре әлеге контингент кешеләргә социаль көнкүреш хезмәтләре күрсәтүдән тыш азык-төлек, дарулар һәм кирәк-яраклар, матбугат чаралары булуында күз уңында тоталар. Ялгыз яшәүче өлкән яшьтәгеләргә волонтерлар һәм шәхси эшмәкәрләрнең дә битараф калмавы куандыра. Зәй икмәге ширкәте директоры Анатолий Шалафаев исә социаль хезмәтләрдән файдаланучыларга азык-төлек җыелмалары бирү башлангычы белән мөрәҗәгать итте. Большое спасибо, конечно. Кто дал нам подарок, такой большой подарок. Әлеге җыелмаларны аларга социаль хезмәткәр Полина Фәсхетдинова таратты. В это сложное время Бүгенге каттаулы бу чорда социаль хезмәтләр алучы өлкәннәргә булышлык иткән эшмәкәргә рәхмәтлебез ди Полина Фәсхетдинова. Өйдә социаль хезмәтләрдән файдаланучы 95 өлкән адреслы иганәчелек ярдәме алды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.